Беренче бүлек. Туктамыш хан белән Аксак Тимер низагы һәм Котлыкыя би белән углы Идегәйнең үлемгә хөкем ителгәне. Рабит Батулла укый. Burun үткән заманда Болгар белән Сарайда, Җаек белән Иделдә, Алтын Урда, Ак Урда, Данлы Кыпчак җирендә, татардан туган Нугай илендә Туктамыш дигән хан булган. Ил булганга ил булды. Яу булганга яу булды. Биләгәне кол булды. Әйдәгәне мал булды. Сара дигән каласы 80 күчә арасы сары мәрмәр асылташ 8 йортка дан булды. Аларда дан булмады. Суна тибеп каз алган кара лашын төклаяк ау лашыны бар иде. 9 йортка дан булды. Азамат ир Туктамыш Акбуз аты астында, лашыны ияр каршында, Ширүле күлдә куш чыеп, дәуран сөргән хан булды. Ул дарьяда бу дарья, ул дарьядан Сырдарья, Сырдарьядан Самарканд, Самаркандта утырган Әмир Бырлас Шах Тимер Туктамышка хат бирде. Ул хатында бу диде: Җаектан ашу Актүбә, Иделдән ашу Күктүбә, Күктүбәдә Аксарай, анда утырган Туктамыш, ул Туктамыш син булсаң, курымны ишкән син булсаң, сине баккан мин булсам, тугрыңа кунган төклаяк 9 йортка дан булса, аны миңа тапшырыл. Туктамыштай улы хан укыгансың бу хатны, уңына тұрып бір вақты, сулына тұрып бір вақты, ішіне суық бұз түшті, туң тимірдей көк болды, ішіне қызу ұт түшті. Сум тимірдей қызарды, қызарғансың ұт болды, оннан да өтіп ақ болды. Азамат ир Туктамыш анда жауап берді. Ул хатында бу диде: Ул дарьяда бу дарья, ул дарьядан Сырдарья, Сырдарьядан Самарканд, Самаркандта утырган аяк өчен Шах Тимер, Әмир Бырлас син булсаң, аргы атасы Шыңгыз хан, бирге атасы Туй хуҗа, анда туган Туктамыш, ул Туктамыш мин булсам, Күктүбәдә Аксарай, анда утырган хан булсам, ил булганга ил булсам, яу булганга яу булсам, каралашын төклаяк сиңа булмас. Шах Тимер: 9 йортка дан булган, каралашын аукышым сиңа булмас. Шах Тимер: Аннан калабыз туйгын, ул да булмас. Шах Тимер: Эй, Шах Тимер, Шах Тимер, тишең җитсә таш кимер. 8 йортка сыймадың, 9 йортны куймадың, сычкан типкән бидаяк сиңа булсын. Шах Тимер: Хат бөтелде, сүз бетте, ай бетте дә, көн бетте, ел артыннан яз килде, Ширүле күлгә кош килде, күгәл белән каз килде. Уя баскан төклаяк ул да бала чыгарды. Кош чиюгә мәл килде, ау кышларын караган Котлыкыя биде. Азамат ир Туктамыш аны үзенә чакыртты. Хей, Котлыкам кил диде. 9 йортка дан булган, уя баскан төклаяк 2 бала чыгарса, икесен бер сынап күрәем, аны миңа бир диде. Котлыкыя би килде, кыл ефәк бау муенында, 2 бер тиң бала кыш, икесе дә кулында. Ул кышларны биргәндә Туктамыш хан алмады, бер артык сүз салмады. Хей, Котлыкыя би диде: Болгар белән Сарайда мин Туктамыш хан икән, тугрыма кунган төклаяк 9 йортка дан икән, аны баккан син икән, аны көткән мин икән, аннан туган 2 кош, аны миңа бир диде. Котлыкыя би анда яна килеп йөгенде. Ул икесен яна биргәндә Туктамыш хан аны алды. Тырнак шына кундырып, берәвен чиде тургайга, берәвен чиде күгәлгә, икәве дә очмады. Тырнагыннан купмады, шунда белде Туктамыш, 2 бер тиң бала кыш төкле аяктан тумаган, тымшыгы тыма яралган, төксез аяк,
бидаяк. Азамат Эртуктамыш анда күңеле бузылып, Кытлыкыя биге әйтте. 9 жыртка дан булган. Каралашын түкле аяк. Аны чийген мин икән. Аны баккан син икән. Аның 2 баласын сырап торган мин икән. Миңа сынып торганың аягы төксез бидаяк. Аны үзеңә ал, диде. Үз кышларым бир, диде. Кытлыкыя би әйтте. Эй ханиям, ханиям, тугрыңа кунган түкле аяк 9 жыртка дан булса, синең белән дан булды. Кичә син дә шал булдың, бүген ул да шал булды. Йомыркасын салганда картлыгыннан шил булды. Оннан туган 2 кыш бидаякка тең булды. Ул 2 кыш шул, диде. Туктамыштай улган, уңына турып бер вакыты, солына турып бер вакыты, күңеле буздай бузарып, күзе курдай кызарып, анда турып моны әйтте. Самаркандта утырган әмир Быргаз Шах Тимер, аргы утырган ул булса да, бире утырган мен булсам, кара лашын түкле аяк 9 жыртка дан булса, аны миңа тапшыргыл, дип биреп турган ул булса, аның телен алмаган Туктамыш хан мин булсам, аулашыным караган Кытлыкыя син булсаң, салган 2 йомыркасын уядан алганда син икән. Куш бидаяк йомыркасын уяга салганда син икән. Лашыным тукымын Шах Тимергә биргәндә син икән. Аяк төксез бидаяк, аны да булса күтәреп, минем каршыма килгәндә син икән, бит син икән. Туктамыш хан яна әйтте. Һай, Кытлыкыя, Кытлыка. Кынсыз, кытсыз Кытлыка. Дәвер кемнең дәвере? Zaman kimning zamanı? Туктамышның дәвере. Туктамышның заманы, жауап бир Кытлыка. Туктамыш хан яна әйтте. Эй Кытлыка, Кытлыка. Шах Тимир суккан сум алтынга сатылың. Bir башыңны 2 иттең, 2 ханга башырдың, жауап бир Кытлыка. Кытлыкыя би әйтте. Эй ханиям, ханиям. Кас душманың Шах Тимиргә сатылсам, bir башымны 2 итсәм, 2 ханга баш ырсам, сездән дәүләт киткәнне, бездән ырыс киткәнне, башыбызга уртак көн шул икән ханиям, шул икән ханиям. Азамат Эртуктамыш әрләп хурлап аны әйтте. Эй Кытлыка, Кытлыка, кының кытсыз синең Кытлыка. Дәвре кемнең дәвре? Туктамышның дәвре. Zaman кемнең заманы? Туктамышның заманы. Куш канатлы алтын таш, күз урнында гәүһәр каш. Шыңгыздан килгән дәүләт кыш бу башымда түгелме? 6 айлык агыр йорт, итәгемдә яткан йорт. Салыгыннан салыгын салып алган мин икән. Уртасыннан урдасын уңгарып тоткан мин икән. Түрәсез калган киң йортның түрәсен көткән мин икән. Үзем Шыңгыз түгелме? Миннән дәүләт киткәннең, синнән ырыс киткәннең җүәясен әйтеп бир. Кытлыкыя би әйтте. Әйтмәк бездән, ханиям. Ишетмәк сездән, хания. Җир уртасы күк түбәдә ак сарай. Шушы сарай калада 4 дәрваза бар иде. Икәве бикле булганда, икәве ачык икәндер. Береннән калган кәрванны береннән чыгып бетә алмый. Биҗрасы бөтен алкадай буралып үтәр икәндер. Ямгыр белмәс ямгышыл, ям юлында ям чапкан, ялгыз йөргән юлаучы ям юлында ял тапкан. Юртса юлы киң булып, ятса җире тиң булып,
Йорт жир әмән икән дә, үзе бейнең заманы, ел фареван икән дә. Зәкаттан алган зәкаты, казнасыннан казнасы, үзе бейнең сансыз мал, үзе дә белмәс икән дә. Сансыз алтын бу казна, гомергә бетмәс икән дә, безнең көнгә килгәндә, ул да җитмәс икән дә. Били белсәң, ханиям, икселмәс дәүләт бу иде. Алтын урда, ак урда, 60 йортка юл иде. Индегенең көнендә карван дия кил алмый, дәрвазаңнан ин алмый. Дәрвазаңнан ингәндә сиңа бүлеп бир алмый. Синнән дәүләт тайганны түгелме шул, ханиям? Яна тұрып, яна әйтсәм, Идел сыртты Сарытау, илем кунган йорт иде. Идел йортта куймадың, Иделне 2 кешердең, анда да аны куймадың. Кырлы курай шур татыр, кыла шүлгә китердең. Кумкант дигән каламны кумга түгеп бетердең. Эй, ханиям, ханиям, бер биядә 2 имшәк, берсе кипсә беренең сөте юк. Бер диядә 2 өркәш, берсе китсә беренең көче юк. Йорттан йортым күчкәнне, бездән ырыс киткәне, куштан кышның күчкәне, сездән дәүләт киткәне. Бер башымны 2 итеп, 2 ханга баш ырсам, ул да булса, ханиям, йорттан абруй киткәне. Шабушы булсаң, менә баш, түгүче булсаң, менә қан. Аны әйтеп Котлыкыя хан алдында йөгенде. Туктамыш хан аңа әйтте: "Ай син татар, ай син татар, маңгыттан азган шала татар. Син дә кичә бар булдың, син дә бүген юк булдың. Син дә кичә бий булдың, бүген килеп син дә бер үлем белән тиң булдың. Тыкымыңны ырайым." Азамат Туктамыш 2 биен чакыртты. Шакмагыш бий, Дүрмән бий анда килеп баш ырды. Туктамыш хан анда әйтте: "Эй, Дүрмән бий, ай балтаңны тот", диде. "Ай пычагың так", диде. Котлыкыя ялган бине муенын ыра чап, диде. Пәридән алган хатыны, бишектә ятыр баласы, аны да ташлап калдырган пәридән булган анасы, ул баланы тап, диде. Бишеген ыра чап, диде. Син дә булсаң чакмагыш, чакма чаккан чакмагыш, Котлыкыя ялган бинең чаңгырагын чап, диде. Чабып утка як, диде. Шунда торган Жантимер, киң кунычлы Жантимер, 6 угыллы ир иде. Атагы өлкән аталык, йортта өлкән пир иде. Туктамышның кашында киңәше киң, килбәтле иде. Сүзе үткән би иде. Котлыкыя бий белән кан тамызып ак сөткә ант ишешкән ир иде. Тұрып килеп Жантимер хан алдында йөгенде: "Эй, ханиям, ханиям, жир китәрдә ни калыр? Җиреннән тайган ил калыр. Ил китәрдә ни калыр? Ил киткәндә йорт калыр. Йорт китәрдә сөт калыр. Ак күкрәктән сөт имгән, сүзе татлы тел калыр. Тел китәрдә ни калыр, ханиям? Язганна язган хат калыр. Баш китәрдә ни калыр? Буында типкән кан калыр. Буыннан буын чабылса, ул чагында ни калыр? Йорт урынында яу калыр. Яу чапканда ни калыр? Ялгыз башы каңгырап, куйдай булып маңгырап, шүл далада тинтерәп, дуадактай хан калыр.
Сенің қышың асыраған Құтлықия би иде. Ол да болса ир иде. Бір бабасы яу иде, бір бабасы ил иде, бір бабасы құл иде, бір бабасы би иде. Оның да үлкен бабасы Баба Түкләс Хуҗа Әхмәт әулиялар пире иде. Ей ханиям, ханиям, құл язарда би қашар, би язарда хан кишәр. Аталығым хақына хаталығын киш диде. Аталығым хақына хаталығын кишмәсәң, бишектә яткан баласы қашық қанын киш диде. Буында типкән қан қалсын. Баладан құлың тарт диде. Қаныннан аның қайт диде. Жантемір би әйткәндә Туктамыштай олы хан аның тілін алмады. Сүзіне құлақ салмады. Ашу аннан қаты иде, кешуі аннан қайт иде. Құтлықайны тұттырды, қолына қыл жіп тақтырды. Сарай деген қаласы 80 көше арасы. Сары мәрмәр алтын таш, алтын таштан салқын таш, салқын ташқа тарттырды. Бір яғында асқылық, бір яғында шапқылық. Шапқылыққа мінгіріп, шуң бүкенге шөктіріп, ай балталы дүрбән биден аның башын шаптырды. Жантемірдей атаға хан құлағын салмады. Хан құлағын салмаса, ол да қарап қалмады, не қыласын аңнады. Үйіне қары юл алды. Жантемірнің 6 оғлы, 6-шы оғыл Қыбығыл алып келіп уланы Құтлықия бинің үйіне салып қойып бишікке. Құтлықия баласын кең қонышлы Жантемір қонышында яшырып үз үйіне кетірді. Құтлықия үйіне анда Дірмән би келді. Сен дүнияда жүргенше хан бұйрығы ерсін деп, хан бұйрығы ергенде атаңа жеткен айбалта инде сеңа жетсін деп, қыл мойныңнан өтсін деп Қыбығылға қол салды. Анда келіп шақмағыш шаңғырағын сындырып, шақма-шақып өрт салды. Хан бұйрығы өтмеді. Хан бұйрығы өткенде Тәңірден ұзып кетмеді. Атаға жеткен айбалта баласына жетмеді. Балтасы шабып шапмады. Қыл мойнынан өтмеді. Ол өлесін бұ өлді. Ханның әйткен сөзі өлді. Біреуі өлді, біреу қалды. Тәңірі хүкімі еді бұл. Ол баланы Жантемір итігімнен алдым деп, итігіннен алғанда илсіз күнсіз қалдың деп, атын қойды Идігей. Идігей достаны аудио китабы Миллиард татар редакциясы һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.